Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. Бүген сезне Сабабаш мәктәбе укучылары сәламли. Сабабаш авылын өч яктан да Нургали урманнары урап алган. Бу урманнарда 100 төрле агач үсә. Кура җиләге, карлыган, гөлҗимеш, шомырт, миләш, чикләвек, бөтен район халкын диярлек үзенә чакырып тора. Аның өстенә төрле гөмбәләр дисеңме, җый да җый. Авыл үзе көннән-көн үсә, матурая. Соңгы елларда бик күп йортлар яңарды, кирпечтән салынганнары да арта. Сабабаш авылының кулъязма яки басма тарихы юк, ләкин риваятләргә, мөхтәрәм кешеләрдән ишеткәннәргә нигезләнгәндә, авылга 18нче гасыр урталарында завод Нырты авылындагы бакыр заводы хуҗасы Гаджинский нигез салган. Ул чорда шушы тирәдәге биләмәләр аның карамагында булган. Гаджинский Пустош исеме белән аталып йөртелгән. Авылыбызның хәзерге исеменә кагылышлы халык телендә йөри торган риваятны искә төшерик. Бу риваят 1552 елларга барып тоташа. Ул чорда шәһәрләрдә, авылларда мәчетләр җимерелә, көчләп чукындырулар башлана. Бу кара көчләр Теләче районына да килеп җитә. Теләчедән чыгуга, Олы Сабага бару юлында сул якта Кече Саба авылы урнашкан була. Аны Саба башы дип йөртә башлаганнар. Соңрак ул Сабабаш исемен алган. Тирә-як авыллардагы мәҗбүри чукындырулар турында ишеткән бу авыл халкы әкренләп юлга җыена. Ләкин бу фаҗигадан бик азлар гына урманнарга качып китә. Яшәргә уңайлы җир эзләп барганда, урман аланына килеп чыгалар. Якында гына инеше дә була. Инешкә Казныш исеме бирәләр. Бу аларның күченүен башлап йөрүче Казныш бабай хөрмәтенә куела. Тора-бара ул Каскаш елгасына әйләнгән. Йортлар салынган, кичкенә генә авыл барлыкка килгән. Үзләренең туган авылларына тугры калып, бу авылга Сабабаш дип исем кушканнар. Авыл үсә, зурая. Урман янәшәдә үз кулыңда булгач, агачтан төрле әйберләр эшләү мөмкинлеге туа. 1930 елда артель төзелә. Ул ярыш дип атала. Анда табак завод, өстәлләр, шкафлар, урындыклар, колхозларга умырта оялары, арба, тәгәрмәч, чана, дуга, көянтә әйберләр ясыйлар. Бу эшләрнең чын остасы Әхмәт Гәрәев Шәмән бабай була. Ул сандык, көянтә ясау белән тирә-якта дан тота. Ул үзенең эш серләрен улы Кәшиф абыйга өйрәтеп калдыра. Кәшиф абый ясаган сандык һәм шкатулка Казандагы Үзәк сәнгать музеенда әле дә саклана. Ярыш артеле Саба урман хуҗалыгының Сабабаш урман хуҗалыгы исемендә үз эшен дәвам итә. Монда такташ кертү, мунчала цехы, ылыс уны җитештерүче тегермәннәр ачыла. Авылда укый-яза белмәүчелекне бетерү буенча киң эш җәелдерелә. Моңа балалардан тыш өлкәнрәкләр дә тартыла. Бу эшне 1904 елда Сабай авылында крестьян гаиләсендә тугып үскән зур белемле Мәҗит улы Мәҗитов Габдулла башлап җибәрә. 1930 елдан мәчет башлангыч мәктәп вазифасын үти башлаган. Ул 4 еллык мәктәп булган. Читтән килгән Юлметова Сара беренче башлангыч мәктәпне ача һәм укыта. Еллар үтә тора, мәктәп кичерәеп кала. Заманалар үзгәрә, тормыш шартлары яхшырган саен Сабабаш авылы да үсә. Матди-техник базасы ныгый. 1993 елда Сабабаш авылында яңа мәктәп салдырырга Нургали Миннехан улы Миннеханов күрсәтмә бирә һәм төзелеш башланып китә. 1995 елда авылыбызда 108 урынга мәктәп ачыла. Эх, Сабабашым, Сабабашым, Сабабаш авылкаем, әйләнәм дә кире кайтам, сине сагынган саен. Ямле урман буйлары, тирән аның сулары, урамында озан әйтә, сагындыра шулары. Туган авылым Сабабаш, Саба районында. Шунда тудым, шунда үстем, ямле мишә буенда. Сабабаш төп гомуми белем бирү мәктәбендә 17 укытучы, 9 техник хезмәткәр эшли, 42 бала белем ала.
Бүгенге көндә мәктәп үз эшенә Саубаш клубын, балалар бакчасын сыендырган. Мәктәбебездә 3 югары категорияле, 9 беренче категорияле укытучы 2 яшь белгеч укучыларыбызга белем һәм тәрбия бирә. Алга куелган бурыч максатларны тормышка ашыру өчен мәктәп коллективы даими эш алып бара. Укытучылар коллективы, класс җитәкчеләре үз эшләрендә алдагы еллардагы тәҗрибәгә таянып, яңа технологияләрне кулланып, класс коллективы белән эшне оештыралар. Укыту процессын сыйныфтан һәм мәктәптән тыш чаралар белән бәйләп алып бару өчен һәр баланың үзенчәлекләрен, мөмкинлекләрен исәпкә алып, аларда укуга булган карашларын уңай якка үзгәртергә тырышып, кызыксындыру тудырып, халкына карата лаеклы варис булу, эшлекле, сәламәт, белемле шәхес тәрбияләү өчен үзлексез эш алып барыла. Бүгенге көндә мәктәбебез белән Халимов Идел Габделхамид улы җитәкчелек итә. Ул бу дәресләрендә укыта, аны барыбыз да хөрмәт итә. Ул безнең өчен үрнәк булып тора. Әйдәгез әле үзе белән дә танышып чыгыйк. Бу уку елында Саубаш төп мәктәбендә 42 укучы белем ала. Укучыларыбыз Саубаш авылыннан гына килеп укый. Birinci класста безнең 4 укучы, 9 класста 7 укучы бүгенге көндә белем ала. Шушы балаларга 17 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Укытучыларыбыз белемле, үз эшләрен яратып башкаралар. Төрле конкурсларда катнашалар, фән олимпиадаларында призлы урыннары бар. Конкурсларда үзләренең урыннары бар, җиңүчеләребез бар, призерларыбыз бар. Укыту тәрбия эше өчен мәктәптә барлык уңайлыклар да тудырылган. Мәктәп җылы, якты, бөтен шартларда бар. Мәктәптә 6 түгәрәк эшләп килә. Түгәрәк эшчәнлегенә шулай ук бөтен материал базабыз тупланган. Аларга инде безнең даими спонсорларыбыз ярдәм итеп килә, анда җиһазлар алу өчен. Алар безнең үзебезнең ОФРГ җәмгыяте, Миша авыл җирлеге председателе Атиятуллин Азат Хөрмәтович, Шайдуллин Суртазетдинович, шәхси эшмәкәр һәм инде Саубаш авылыннан үзебезнең Халиков Васил Ваһаповичлар үзләренең ярдәмнәрен даими безгә биреп торалар. Һәм инде шушы алар биргән акчага без инде кружокларга кирәкле яракларны алабыз. Шулай ук мәктәптә быел шахмат түгәрәге алып бару өчен шахмат почмагы ачылды. Анда инде безнең район җитәкчелеге ярдәме белән һәм инде үзебезнең депутатыбыз Алиев Марат Ибраһим улы ярдәме белән укучыларга 2 өстәл, шахмат такталары һәм инде сәгать алынып, укучыларыбыз даими шахмат белән шөгыльләнәләр. Бик яратып ярышларга йөриләр һәм инде укытучылары белән бергә ярышларда призлы урыннарны алып кайталар. Гомумән инде алганда мәктәптә барлык шартларда тудырылган, инде укырга да укырга. Бүгенге көндә инде безнең төп максат укучыларны арада аттестацияларын яхшы гына билгеләргә биреп, класстан класска күчерергә һәм инде 9 классларны безнең дәүләт имтиханнарын яхшы гына тапшырып, кулларына аттестат биреп, калган уку йортларына озату.
Әйдәгез, мәктәбебезнең музее белән танышып чыгыйк әле. Безнең туган як тарихын өйрәнү музее 2000 елда җиңүнең 55 еллыгына багышлап ачылды. Бу музейда тормыш-көнкүреш кирәк-яраклары, туган авылыбыз Сабаш тарихы, авыл халкының тормышы турында материаллар тупланган. Безнең авылда бик күп еллар мунчала цехы эшләп килгән. Бу цехта мунча кирәк-яраклары эшләгәннәр. Паяслар, мунча җәймәләре, бияләйләр, аяк киемнәре, мунчала. Шулай ук менә мунчаладан, юкәдән сумкалар, чабаталар әзерләгәннәр. Һәр ел сайын күл буенда юкәдән мунчала төшергәннәр. Әбиләр, апалар әле дә искә төшереп сөйлиләр. Август айларында мунчала төшерә идек, бик күңелле була иде дип. Шушы мунчаладан аннары кыш буе үзләре мунча кирәк-яраклары эшләгәннәр. Музейны ачу өчен эзләнүчән искиткеч эшкә сәләтле Гөлсинә Мөхәррәмовна зур тырышлык куйды. Авылның һәм туган якның тарихын туплау буенча материаллар бертөкләп җыелды. Шулай ук музейга бик күп экспонатларны мәктәбебезнең тынгы белмәс беренче директоры Харис Шарифуллович алып килде. Укучылар, укытучылар һәм ата-аналарның бердәм тырышлыгы нәтиҗәсендә бик күп материаллар, тарихи экспонатлар җыелды. Музей. Монда нәрсә генә юк. Укучылар белән берлектә музейны тулыландыру максатыннан аерым кешеләрдән, шәхси коллекционерлардан тарихи әйберләр, истәлекле язмалар җыйдык. Күп төрле һәм эчтәлекле экспозициялар укучыларга туган төбәкнең үткәнен өйрәнергә, халкыбызның гореф-гадәтләренә, матур традицияларына ихтирам тәрбияләүдә, тарихның төрле чорларында туган төбәгебез үсешенә зур хезмәт куйган шәхесләребез, бөек ватан сугышы каһарманнары оешмалар турында күбрәк белергә ярдәм итәләр. Музей эшчәнлегендә туган ил тарихын өйрәнүгә зур игътибар бирелә. Укучылар өчен музейда үткәрелгән класс сәгатьләре балаларга бай тарихи мәгълүмат бирә. Тарихи вакыйгаларны аңларга ярдәм итә, илебез тарихына кызыксыну уята. Татар халкы тарихын өйрәнүдә музейда сакланучы иске кулъязмалар, Булгар чоры тарихын чагылдырган экспонатлар, фоторәсемнәр, китаплар белем һәм тәрбия бирүдә зур әһәмияткә ия. Этнография бүлеге. Бу бүлекнең уртасында 19 гасыр ахырында яшәгән авыл кешесенең тормышы күрсәтелә. Нәрсә генә юк монда. Иске патефон, шигелгән-тегелгән күлмәк сөлгеләр, әби-бабаларыбыз кулланган эш кораллары, ярма ясый торган корал, киле, тәрәш тарагы, бузау мунчагы, кул пышкылары, көмештән эшләнгән алка беләзекләр, иске язу машиналары, авыл тарихын яктыртучы язма документаль мәкаләләр, материаллар, тимер һәм кәгазь акчалар, иске бизмән, күкеле сәгать, самавыр, шуен, үтүк, чабаталар. Балаларга патриотик тәрбия бирүдә музейның авыл бийек ватан сугышы елларында дип исемләнгән бүлеге бигрәк кадерле. Музейның бу бүлегендә 200ләп экспонат тупланган. Алар арасында фронттан килгән солдат хатлары, сугыш еллары фоторәсемнәре һәм иң кадерлесе фронтовик якташларыбызның хатирәләре саклана. Сугышның беренче көннәрендә авылдан 206 кеше китә. Шуларның 94-те генә кире туган ягына кайта. Ягъни 50%-тан артыгы сугыш кырларында үлеп кала. Әйләнеп кайта алмый. Аларның барысының исеме дә стендта урын алган. Җиңү бәйрәмендә уздырылган митингларда аларның исемнәре әйтелә. Ә музейда экскурсиялар вакытында күбесенең батырлыклары турында сөйләнелә. Укучылар дулкынлану белән үз якыннарының исемнәрен тыңлыйлар. Алар онытылмый, аларның исемнәре һәм батырлыклары укучыларга кабат-кабат сөйләнелә. Һәр ел сайын укучылар белән Үлемсез полк акциясында катнашабыз. Музейда шулай ук үлемсез полк бүлеге булдырылды. Ә хәзер бүгенге көндә мәктәбебез нинди сулыш белән яши, шуның турында да сөйләп китик әле. Әйдәрен әлеләсә, мәктәбебезнең укыту эшләре буенча директор урынбасары Мөхәррәмова Зөбәрҗәт Маликовнага мөрәҗәгать итик. Сабашта элек-электән башлангыч мәктәп кенә булган. 1995 елдан мәктәп үз ишекләрен төп мәктәп буларак ачып җибәрә. Бу мәктәпне ачуда үзләреннән зур өлеш керткән кешеләрнең исемнәрен атап китәсем килә. Алар Нургали Минниханов, Сабаш урманчылыгының лесничие Газизов Нәгыйм Валиевич һәм безнең беренче директорыбыз Насыров Харис Шарифуллович. Шул көннән башлап, әле генә кулларына диплом алган яшь белгечләр
мәктәптә укыта башлыйлар. Менә инде 95 елдан алып 27 ел вакыт үткән. Без 27 тапкыр үзебезнең укучыларыбызны олы тормышка аяк бастырдык һәм 27 тапкыр 1-нче сыйныфка укучыларны кабул иттек. Хәзерге көндә мәктәптә 19 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Аларның иң яшенә 23 яшь, иң өлкәненә 70 яшь. Безнең коллективта 3 буын укытучы белем һәм тәрбия бирә. Өлкән буын укытучыларыбыз да бар. Алар пенсия яшендә булсалар да инде һаман да әле безнең арабызда хезмәт итәләр. Без аларга бик мохтаҗбыз, алар безгә бик кирәк. Рус теле укытучысы Венера Сунгатуловна, математика укытучысы Рәхимов Нәкыйп Валиевич һәм тагын бер математика укытучыбыз Арсланова Нурия Низамовналар һаман да безнең арабызда укыталар, белем бирәләр. Без аларга рәхмәтлебез һәм 2нче уку елына да әле без аларны көтеп калабыз. Урта буын укытучыларыбыз мәктәпнең ачылышыннан 1нче көненнән биредә хезмәт итәләр. Алар минем коллегаларым. Җәмгыять һәм тарих укытучысы Рания Равиловна, тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Миләүшә Фәритовна, педагог оештыручы Люция Равиловна, география, химия, биология укытучысы Рөстәм Габдулович, технология укытучылары Әнисә Тимирҗановна, Рамил Хатипович, физкультура укытучысы Илдар Фәритович, башлангыч сыйныф укытучылары Гөлнара Насыровна, Үзәлия Гомәровналар бүгенге көнгә кадәрле армый-талмый белем бирәләр, тәрбия бирәләр. Алар һәрберсе дә үз эшләренең осталары, профессионал укытучыларыбыз. 3нче буынны яшь укытучыларыбыз тәшкил итә. Алар да инде үз эшләренә керешеп, мәктәпкә ияләшеп, матур гына эшләп киттеләр. Кайсы гына укытучыны алып карасак та, мәктәптә үзләренең эшләрен җиренә җиткереп башкара торган балаларны яратучы хезмәткәрләр эшлиләр. Алар һәрберсе дә район үткәргән, республика үткәргән, бик күп һөнәри конкурсларда катнашалар һәм нәтиҗәле чыгыш ясыйлар. Менә бу уку елында безнең районда ел укытучысы бәйгесе үткәрелде. Шушы бәйгедә безнең укытучыларыбыз 1нче урынга лаек булдылар. Рус теле укытучысы Хабибуллина Лилия Рафаэлевна иң яхшы рус теле укытучысы дигән номинациядә 1нче урынны яулады. Галимзянова Гөлгенә Саматовна инглиз теле укытучылары арасында иң яхшы инглиз теле укытучысы бәйгесендә җиңү яулады, 1нче урынга лаек булды. Башлангыч сыйныф укытучысы Хидиятуллина Диня Рафилевна яшь укытучылар арасында үткәрелгән район бәйгесендә шулай ук призлы урынга лаек булды. Физкультура укытучысы Хасбиев Данис Динаревич ел сайын призлы урыннарга лаек булалар. Безнең укытучыларыбыз бүгенге көндә 42 балага белем һәм тәрбия бирә. Һәрбер бала үзенчә сәләтле була. Һәрбер баланың сәләтен күрә белү, аның мөмкинлекләрен үстерү һәм тормышта шуны кулланырга өйрәтү бүгенге мәктәпнең төп бурычларының берсе булып тора. Кайбер бала җырга сәләтле, матур итеп шигырь сөйләргә яки инде биергә. Кайбер бала спорт ягына сәләтле була. Кайбер укучыларга фән мөмкинлекләре җиңелдән бирелә. Алар һәрберсе дә шушы үзләренең булган сәләтләрен үстерәләр. Төрле конкурсларда, конференцияларда, олимпиадаларда чыгыш ясыйлар. Нәтиҗәле урыннар белән кайталар. Сезне фән олимпиадаларында җиңү яулаган, призлы урыннарга лаек булган укучыларыбыз белән таныштырып китәсек килә. Олимпиада 3 этаптан үтә. Беренче этабы аның мәктәп туры. Мәктәп турында югары баллар җыйган укучылар район олимпиадасында катнашалар. Район олимпиадасында җиңү яулаган укучыларны без республика олимпиадасына җибәрәбез. Район мәгариф бүлеге елда олимпиадада урын алулар буенча мәктәпләргә рейтинг үткәрә.
Узган уку елында без рейтинг буенча 2нче урынга лайык булдык. Быелгы уку елында да безнең укучыларыбыз сынатмадылар. 7 призлы урынга лайык булдылар. Җиңүчеләрне һәм призерларның исемнәрен атап китәсем килә. 6нчы сыйныф укучысы Гайнетдинова Алинә татар теленнән һәм төрек теленнән җиңүче. 6нчы сыйныф укучысы Газижанова Дәринә татар теленнән 2нче урынга лайык булды. 6нчы сыйныф укучысы Шәмсетдинова Ясминә төрек теленнән 2нче урынга лайык булды. 5нчы сыйныф укучысы Билалов Илнас татар теленнән 3нче урынга иреште. 9нчы сыйныф укучысы Шаймиратова Зөбәйдә татар әдәбиятыннан 2нче урын алды. Технология фәненнән 8нчы сыйныф укучысы Габдрахманов Ильяс 2нче урынга лайык булды. Укыту белән бер рәттә тәрбия эше дә бергә үрелеп бара. Әйдәле Алинә тәрбия эше буенча директор урынбасары Хазбиева Миләүшә Фәритовнаны да тыңлап китик. Мәктәбебездә тәрбия эше югары дәрәҗәдә куелган. Укучыларыбыз акыллы, тәртипле, иҗади. Уку елы башында класс җитәкчеләре белән берлектә еллык план төзибез һәм шушы план нигезендә даими рәвештә ел буе шөгыльләнәбез. Укучыларыбыз район, республика күләмендә конкурсларда актив катнашалар. Шунысы куанычлы. Укучыларыбыз кая гына барсалар да район күләмендәме, республика күләмендәме призлы урыннарга лайык булалар. Монда инде барысын да санап китү мөмкин түгел, ләкин иңнәрен әйтеп китәсем килә. Көрәшче егетләребез Габдрахмановлар, Хасбиев Динияр, Музафаров Ширзат, Рахматуллин Илнас, чаңгычы кызыбыз Шарифуллина Рүфинә призлы урыннарга лайык булдылар. Тәрбия эше мәктәп белән ата-ана кулга-кул тотынышып эшләгәндә генә нәтиҗәле була дип саныйм. Шушыны истә тотып без даими әти-әниләр белән бергә конкурсларда актив катнашабыз. Район күләмендә үткәрелә торган иҗади гаилә конкурсында Нургалиевлар гаиләсе менә 2 ел рәттән инде чыгыш ясый. Форсаттан файдаланып Нургалиевлар гаиләсенә бик зур рәхмәтебезне җиткерәбез һәм сүзне аларның үзләренә бирәбез. Яратырга килдек без бу җиргә, яратмаган йөрәк янамый, янамаган йөрәк түгел, янамаган йөрәк түгел, яратмыйча безгә ярамый. Яратыгыз туган илебезне, яратыгыз туган телебезне, бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый, бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Мәктәпнең спорт базасы укучыларга һәм авыл яшьләренә физкультура һәм спорт белән шөгыльләнергә зур мөмкинлек бирә. Мәктәптә 4 спорт түгәрәге эшләп килә. Баскетбол, мини-футбол, көрәш, чаңгы. Укучылар түгәрәкләргә бик теләп йөриләр. Башлангыч сыйныф малайлары өчен оста куллар түгәрәге эшли. Укытучылары Рамил Хатипович белән укучылар бик кызыксынып агачка көйдереп төрле сурәтләр ясыйлар. Һәм төрле күргәзмәләрдә бик теләп катнашалар. Ә кызлар өчен музыкаль сәхнә түгәрәге оештырылган. Мәктәбебез тулы бер тормыш белән яши. Традициягә әйләнгән бәйрәмнәребез дә бар. Беренче куңгырау, укытучылар көне, көзге бал, яңа ел, Әлифба бәйрәме, гашыйклар көне, 8 март, Ожаган, Нәүрүз, укытучылар белән укучылар арасында ярышлар, соңгы куңгырау, Сабанту бәйрәме. Бу бәйрәмнәр ел саен төрле формаларда үткәрелеп килә. Кайберләренә ветераннарыбыз, әти-әниләр чакырыла һәм аларга укучылар һәм укытучылар көче белән әзерләнгән концерт номерлары, төрле чаралар күрсәтелә. Хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, мәктәп ул гаҗәеп дөнья. Ул икенче өебез. Мәктәбебез тормышы турында бер тапшырык кысаларында гына сөйләп бетереп булмый. Мәктәп еллары күңелле һәм файдалы итеп үткәрергә, һәр минутның кадерен белеп, акыл белән эш итәргә кирәк. Онытмамын сине бер кайчанда, изге йортым, минем мәктәбем, биргән белемең һәм тәрбияң өчен сиңа мең рәхмәт әйтәмен. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Пока-пока.